Чувашияның Шығырданы Россиядәге иң зур татар авылларының берсе. Монда йортлар ел сайын арта. Хуҗалык кенәгәләрендә 6050 кеше исәптә торса, җанисәп буенча халык саны 400 кешегә кимегәнлеге ачыклана. Бу 400 кеше кая китте дип әйтсәгез инде, менә безнең студентларыбыз бар, армия сафларында служитлар бар, башка төбәкләр китеп эшләүчеләр бар инде безнең. Балалар саны туучылар әзрәк туа башлады соңгы елларда. Әле 10-12 елларда бик күп туалар иде бала. Йөзләп Шығырдан авылда туа иде. Хәзер бүгенге көнгә уже 60-50 генә кеше калды. Хәзер Шығырданда 5650 кеше яши дип исәпләнә. Җанисәп алуда хилафлыклар булмады ди Миндания Якушева. Ул икенче тапкыр халык санын исәпләүдә катнашкан. Чынлап киммәгәндер дип уйлыйм. Ник дисәгез, мине үзем йөрү сәбәп эшләгән сәбәпле, менә переписчик булып эшләдем бит инде мин. Менә бит инде бернинди үзгәреш юк. Инде менә пандемия вакытында үлем китемнәр булды, конечно. Но шул кадәр сан кимергән никак не может быть дип әйтәм. Халыкның саны кимү, шул менә авыл җиреннән шәһәр җиренә китеп, менә кайсы татар йортларына керәлмәгән сәбәпләр булу сәбәпле татарлар саны кимегәндер дип. Чувашиядә 10 ел эчендә 5000 татар кимегәнлеге билгеле булды. Росстат саннары буенча 2010 елда 34 мең булсалар, хәзер 29 меңгә калганнар. Хисапларын карасак, безнең инде күп сорауларыбыз үзебездән дә туа. Татарлар саны кимеде дип баралар. Авылларда без менә хәзер үзебез анализ эшләп барабыз. Авылларда без киресенчә халык саны үсә. Безнең бит буш калган йортларыбыз юк. Яшьләребез үзебездә, нигезләребезне саклап бар киләләр. Монысы хак, Чувашияның татар авыллары яшьләр хисабына үсә. Шығырдан яшьләре авылда эш юк дип читкә китми. Белем алганнан соң туган җирләренә кайтып төпләнәләр. Кәсепләре эшмәкәрлек, мал асрап, ит эшкәртеп, аннан төрле ризыклар ясап, сатып көн итәләр. Эшләрнең ничек баруы авыл урамнарындагы менә шушы биек тезелеп киткән йортлардан күренә. Авылда тел саклана, 2 мәктәп, 2 балалар бакчасы эшли, тәрбия туган телдә. Безнең балалар бакчасына 135 бала йөри. Безнең бөтен эшебез татар телендә бара. Безнең педсоветларыбыз да, тәрбиячеләр белән сөйләшүбез дә, балаларның да эшләр, укулары, тәрбия бирүләр барысы да, бәйрәмнәр дә барысы да татар телендә бара. Урмай, Тукай авылларында да шул ук хәл. Чуваш белән татар балалары укыган мәктәпләрдә дә балаларның татарча аралашуын күрдек. Шундый мәктәпләрнең берсе Кырбикшиге авылында. Мин друглар, бөтенсе татарларын почти ишалар белән татарча сөйләшергә дип өйрәнергә булды. Хәзер алар чуашча сөйлиләр, мин алар белән татарча сөйлим. Монда мин дуслар белән дә яхшы сөйләшәм татарча. Татар авылларында катнаш никахлар юк диярлек, алар булса да унлап кына. Кайсы бер киленнәр чуашлар килгән, анда урыслар алар әз инде. Ул киленнәр үзләрен чуаш дип яздырды, инде татар дип яздырмый. Аларның балалары кем булып язылды? Татар инде, обязательно татар. Алар татарча сөйләшәләр. Все, алар татарлар. Димәк, менә чуваш киленнәре булса, рус киленнәре булса, алар татар телен өйрәнеп, менә гореф-гадәтләрне саклап яшиләрме? Гореф-гадәтне 100% саклыйлар да. Менә безнең күршедә генә бар. Ул исемен даже Люба Лилиягә андырды. Чувашиядәге татар авылларында милләт тә, тел дә саклануын күрдек. Ә менә шәһәрләрдә Чебоксар, Яңа Чебоксар, Канаш мәктәпләрендә татар теле гомумән укытылмый. Татар бакчалары да юк. Гәрчә республикадагы 29 мең татарның 8 меңе калаларда яшәсә дә, укучылар булмаса сәбәпле Якшәмбе мәктәбендә татар теле курслары оештыра алмаганнар. Без яхшы башладык аны. Бер ничә 7 елдамы мәчеттә татар теле дәресләре үткәргән. 4 дәрес үткәргәннән соң үзебез генә утырып калдык. Балалар килмәй башлады. Кызык диге аларга. Югалган 5000 татарны асылда Чувашия шәһәрләреннән эзләргә кирәк диләр. Чөнки монда җанисәп алучыларга да анкеталарның эчтәлегенә дә сораулар күп. Анкеталарында шикле иде. Без аны күпме аңлатып җирдек. Монда татар дип язылды. Аның буталучылар да күп булды анда. Тимергә тиеш түгел. Монда ничек дим инде санауның тәртибен үнгәттеләр. Узган җанисәптә Чувашиядә 112 мең кеше милләтен күрсәтмәгән. 10 ел элек андыйлар 48 мең генә була. Югалган 5 мең татарның бер өлеше шушы статистикада да булырга мөмкин диләр милли оешмада. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.